Хайырлы сәгатте, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер дип кына тапшыруын тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хайруллина, тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Хөрмәтле тамашачылар, әйтеп киткәнемчә, инде бүген безнең яраткан туган тел телеканалында грандиоз тамаша. Без бүген сезнең белән бергәләп яңа концертлар сезоны башлануга багышланган шушындай матур концертка җыелдык. Шаулап гөрләп бик матур репетиция мизгелләре бара. Һәм инде әлегесе мизгелдә барык заңлап киткәнсездер әйме, барыбызны да яраткан кабатлама җырчысы Исия Бадретдинова үзенең репетициясын башкарды. Әйдәгез бергәләп якыннарак барыйк әле. Ни хәлләрдә икән? Нинди кайфлар икән бүген безнең артистларыбызда. Гомумән, мин сезне сәхнәбезгә һәм сәхнә артына чакырам. Бергәләп башлыйбыз, киттек, дуслар. 1, 2, 3, 4 раз. Хәерле кич, Уфа, хәерле кич. Туган тел. Хәерле кич, Уфа. Что делаешь? Репетиция снимаю. Бар көчеңне торып җыеп бас. Чынлап та, дуслар, без бүген туган тел телеканалының хезмәткәрләре һәм инде бүген безнең сәхнәләребезгә чыгыш ясарга килгән һәрбер артистыбыз иң яңа көчләрен сезгә, иң матур дәртле җырларын бүләк итәргә килделәр. Шуңа күрә әйдәгез турып басып карасагыз да була, рәхәтләнеп җайлап кына утырып карасагыз да була. Ничек кенә булмасын, мин сезгә бүген бик күңелле репортаж вәгъдә итәм, дуслар. Сер итеп кенә Роза Хайруллина, мин сезнең һәммәгезне дә яратам. Һәм инде, дуслар, Казаннан килгән кунагыбыз кабатланмас Исия Бадретдинова үзенең репетициясын әлегә тәмамлады, белгәле хәлләрен, кәефләрен. Хәерле кичләр иң беренче. Хәерле кич. Шатбыз, шиксез бәхетлебез сезне янәдән шушы сәхнәләребездә күрергә, Исия. Шулай ук, Роза. Уфага килеп кердең дә бүген, Исия, нинди хисләр кичердең менә? Уфага килеп керү белән иң беренче Килә. Гомумән Башкортстанга киләсе килә. Артык сүз сөйләп торырга куркам. Киләсем килә, сагындык. Без дә сезне сагындык, без дә сезне яратабыз. Исия, Инстаграмны бик көчле шәп алып барасың. Сокланам, шаккатам. Мин гомумән синең белән сокланам инде, әйме? Фәрештә булмасаң да, әлбәттә. Көненә кәмендә 3-4 пост. Син Юк, 2. 2. Эш ярамый. Законы бар аның. Юк, 2. Син законнар белән эш итәсең. Кулдан килгәнчә. Ничек өлгерәсең дип бу сорауны инде сиңа күпләр биргәннәрдер. Теге зур-зур постлар язып торырга өлгермим, Роза. Синең бит 2 җөмләң бәреп кешенең күңелен актарып чыгара торган сүзләр язып куя да ул. Миңа язалар, күп язалар миңа, синең бүтән эшең юк, шул фотога төшәсең дә Инстаграмда гына утырасың дип. Шул вакытта рәхәтләнеп көләм инде мин. Мин әйтәм, сез белсәгез икән. Менә рульда барганда да, хәтта теге берәр светофорда утырганда так дип утырам да, 1-2 генә җөмлә ташлыйм да, шуның белән шул Инстаграмга бик кергә вакыт юк. Мин инде Аннан соң кирип постларны укыйм, теге кызыкларын. Гомумән, Исия көн дәвамында нәрсәләр эшләсә, үзендә канәгатьлек хисләре тоеп, Аллага шөкер, мин бәхетлемен дип йокларга тә икән. Безнең әни бәләкәй чактан өйрәтә иде, менә бәләкәй генә эш эшлә дә, галочка куй, бәләкәй генә эшлә дә, галочка куй. Берәр качан зур бер галочкага әйләнә, шушы бәләкәй галочкаларың җыелып. Син бик көчле кешегә әйләнәсең аннан соң дип. Мин менә шулай иртән торам, дөресрәге төнне ятканда үземә планнар корам. Монда барырга кирәк, монда барырга кирәк, шалтыратырга кирәк дип. Менә шуларның бер генә пункты эшләнмичә калса да, начар. Начар. Теге күңел өчен начар түгел, мин беләм, менә шушы бер пункт аркасында эшем тормозда торганын хис итәм. Ярамый. Матур иттереп, гел елмайып фотографиялар куеп кына яшисегез килсә, Казанда бер кая да эшләмәгез. Исия, барыбер дә бит инде еллар уза, әйме? Үзгәрәбез. Миңа 40 яшь. Күңелләр үзгәрә. Картаясың димәкче буласыңмы? Юк, алай дип әйтәсем килмәгән, әйме? Менә үзем күзгә алдына килеп баскач, шуны әзрәк кенә үзгәрешләрне күргәндә, нәрсәләр дип уйлыйсың һәм нәрсәләр дип әйтәсең син үз-үзеңә? Горурланам, Роза. Горурланам, карале мин әйтәм. Малайга 18 яшь тулды. Яңадан бер программа эшләп чыктым. Әле яшим бит әле дим, тагын бер күзгә кирдек, Аллага шөкер дим. Күпме кеше шал шашын да күрә алмыйча үлеп китә. Күпме кеше җирчыкларын да күрә алмыйча дөнья йөзеннән китә, Роза. Әле без исән бит, Аллага шөкер дим. Миңа шушы яшькә хәтлек, шушылай сәламәт тәндә яшәү рәвеше биргән икән Аллаһ Тәгаләкәем. Зарланмыйм, бер качан эштән дә зарланмыйм. Бер генә тапкыр зарландым, туйсам туйдым, әз генә ял бирәсезме юкмы дип икенче көнне карантинга ябып куйдылар. Бүтән әйтмим.
Barыбызны да яраткан серле сәхнә артына рәхим итегез дусларым димен. Һәм менә үзем дә аптырап торам әле, карагыз әле дуслар, монда ничә проводлар, ящиклар, экраннар, ул карап торуга гына шундый гади җиһазлар кебек инде, ләкин бу безнең сәхнәбезгә, залга үзенчәлекле, әйтеп бетермәслек, зауыклы, матур көчләр бүләк итә торган экраннар бүген эшләячәк дуслар. Шуңа күрә инде әйтергә кирәк, безнең Туган тел телеканалы ул инде һәрбер тамашасына бик җитди карый, һәрбер концертны оештыруга ул бөтен көчен сала һәм инде безнең үзебезнең яраткан тамашачы алар бар һәм без сезнең ышанычыгызны һәрвакыт аклап, чын күңелдән тырышып эшләргә вәгъдә бирәбез яңа сезонда да. Янәдән гримеркага әйдәгез, рәхим итегез дусларым димен, һәм инде безнең гримеркада басып тора Айгөл Сагынбаева. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Роза. Сезне инде без Туган тел сәхнәләрендә күптән күргән юк. Гомумән сез инде әле балалар үстереп, күпчелек вакытыгызны гаиләгезгә бүлеп, иҗат тормышыннан чак кына артарак калдым дип уйламыйсызмы үзегез? Артарак калдым, менә бигрәк тә бу 2 ел. Инде балалар үстереп ятам. Әлеге мәлдә кечкенә улыбызга 2 яшьтә юк әле. Менә Улы кызларым инде мәктәптә укыйлар, инде өйдә малай менә. Күңелегез сагынамы сәхнәне, иҗатны? Карантин вакытында менә ничектер төшенкелеккә бирелдем, депрессияга дип әйтәйем икән. Хәзер инде менә яңа йырдар ятырта башлагач, әдрәк сәхнә тарта башланы үзенә. Зәйнетдин үзе сезнең ашыгызда ялгыз түгел, хәзер инде ул өйләнгән. Зәйнетдин, хәлләр ничек? Вообще супер, һәйбәт. Син һәр вакытта шундый модный, стильный, һәм монда синең үзенчәлекле шундый үзеңнең инструментларың. Ничә чыгыш бүген бүләк итәргә әзерләп килдең тамашачыларыбызга? Бүген мен 2 йыр йырлайм. Беренче йырды мен инде үземнең кәләшем белән бергә башкарасакмын. Мин быел кәләш алгас, без бер йыр эшләгәйнек, Рөстәм агай Гызатуллин йыр язды һәм без инде шул йырды беренче тапкыр сәхнәлә бүген башкарасак. Бу бит вакыйга. Кәләшең синең монда буламы соң үзе? Булай. Шәп. Зәйнетдиннең үзенә бүген бер аерым бәйрәм. Без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Хөрмәтле минем сер итеп кенә тапшырган тамашачылары. Әлегә безнең залыбыз буш. Сәхнәбездә инде гөрләп репетицияләре дәвам итә. Беләсезме, шундый кәеф, әйме? Концерттан соң шундый тулыланып, күтәренке кәеф аласың бит, әйме? Хәзер инде менә шушы хисләрне мин тоям. Әлегә репетицияләр гына бара. Мин белмим, концерт барышында монда нинди хис-тойгылар булыр икән. Ой, дуслар, рәхәт күңелле. Чөнки Туган тел нәкъ шундый күңелләрне күтәрә торган иң шәп концертларны чын күңелдән әзерләп сезгә, безнең яраткан тамашачыларыбызга һәрвакыт әзерләп бүләк итә. Шуның өчен безнең белән бергә булыгыз. Җир шарын әйләнә. Туган тел һәр йортта. Татар һәм башкорт телләрендә. Тәүлек әйләнәсенә эшләүче беренче музыкаль телеканал. Дуслар, Данир Сабировны күргәнек, әйдәгез бәйтәбез сөйләшеп алабыз. Юк инде башта җырлап алам ди, тизрәк җырлыйсым килә ди. Шул хәтлек җырларга. Җырла дип әйтә минем күңел үземә, чөнки тамашач алдында тавыш әйбәт барга тиештер инде ул. Әле генә килдем, шуңа күрә җырлап алыйм башта. Рәхмәт. Гафу. Аның бит эше күп булды. Ул бит кичә генә косметологларда булды, чәчләрен үстерде, битләрен матур иттереп яшәртте. Яра калган серләрне без алдагы минутларда ачып китербез әле дуслар. Бары тик сезгә безнең белән генә калырга кирәк. Кайсысы әле килеп җитте микән, нәрсәләр эшлиләр микән? Кирәк әле дуслар бергәләп. Саумысыз, хәерле кичләр егетләр. Монда инде безнең үзебезнең егетләр, алып баручылар, мунчадаш егетләр Рөстәм. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Саумысыз. Калдыктыларын кашырым әле алайса. Әллә Оят гафу итегез. нәрсәләрне яшердегез, тагын кабатлап әйтегез әле. Без бу концертта 100 тапкыр киенәбез, 100 тапкыр чишенәбез. Әллә нинди образларда Илгиз белән киемнәребезне буталып ялгыш кимәсәк ярый инде. Барлап әзерләп куябыз менә. Тиз генә кергә, чишенергә. Шулайрак ясадык, беребез сәхнәдә булганда икенчебез киенешлек итеп ясадык. Монда бит без әле списокны күргәнек, әллә 5-6 артист бу гримеркада. Сез ничек итеп монда өлгерәсез микән соң? Үзегездә киенергә алар да бит әле монда булачак. Хәшуклап китәм. Рөстәм, мин. Мәүсәнә, Мәндүмә,
Миләүшә, Илдус, Эльвира. Менә җиде кеше. Бу без икебез башкара торган артистлар бар. Һәм туган телнең генераль директоры Азат Вахитов монда. Искиткеч егетләр, сез бу тамашаны алып барырга сценарийны үзегез төзедегезме? Бу сценарийны Аллага шөкер туган тел тапшыру, туган телдә эшләүче хезмәткәрләр белән бергә эшләнде. Монда үзебезнең генә бар җитмәс. Спонсорлар гына күпме? Җырчылар гына күпме? Үзебезнең дә күпме чыгышлар. Һәм башынан азагына тиклем сез генә алып барасыз, шулай бит? Юк, мен дүмә, Мәүсәне, тагын кабатлап китәме шуларны. Дуслар, без озакламый башлыйбыз. Үзебезнең концертыбызны һәм инде әлбәттә Туган тел телеканалының иң көчле, иң шагу, иң грандиоз концертларыннан торган яңа сезонны без Аллаһы боерса, изге сәгатьтә хәйрә нияттә дип башлап җибәрәбез, дуслар. Әйдәгез бергә булыйк, сау сәламәт булыйк, кәефләрегез һәрвакыт күтәренке булсын, дуслар. Һәм безнең концертларыбыз сезнең күңелләрегезгә, сезнең гаиләләрегезгә һәрвакыт позитив рух кына бүләк итсен дигән теләктә калабыз. Сәхнә арты шулай кызыклы инде ул, дуслар. Бүген бит әле безнең Казаннан да күпме зауыклы артистларыбыз килгән. Саумысыз, Ләйсән? Сез исәнмесез, сезне күрү безгә без бик шатбыз. Без дә бик шатбыз, шәйләрегез тәмле булсын. О безнең Уфабызның тәмле суларыннан ясалган шәйләрегез сезгә тагы да көчләр кертеп җибәрсен. Хәят шулай булсын. Юлдан соң гына тик хәл бетеп китте, шуңа шәйләр ишеп алгачка барса әйбәт булачак. Гомумән, күңел төшенкелеге булай, менә күңелдә иҗат кешесенә бигрәк тә хас бит инде. Андый чаклар буламы сезнең? Һәм булганда нәрсә эшлисез? Андый шаклар була, әлбәттә, була. Тегәм. Гаиләдә дә төрле проблемалар булганы бар. Һәм инде менә шушы кеше күңелләрне күтәреп җибәрәдер инде Булат Байрамов. Ни тапшырып барамыз, әйсәмсез? Сер итеп кенә әлбәттә, без бөтен серләрне ачабыз бит инде. Мин менә Ләйсәнгә шундый сорау биргән идем, Булат, әйме? Без менә шулай менә пардан киендеп килдек. Күңел төшенкелегенә биргәндә иҗат кешесенә бигрәк тә хас бит инде ул күңелләр төшеп китүе. Нәрсәләр эшлисез? Каян илһамнар аласыз дип сорауны биреп тә биттем. Сез килеп чыктыгыз. Мин бирәм, миндә күп ул. Көненә карап инде 10 кило бирәм, яисә анда 5 кило энергиясенә ара. Вампир ул минем бөтен энергияне ала. Вообще менә калдырмый бөтенләй. Шаяртам әлбәттә. Мунча ягабыз да. Шәбитереп шәбитәм. Төрле ташларга тәмле хуш исле майлар салып, аннан соң сарымсакны кайнар суда кайнатасың да, ташка салсаң, шундый исе чыга, шундый рәхәт була. Кайын себеркесе алып, кайнатып итеп, ой, вообще менә шундый аның энергиясе туллана 100%. Яисә инде гитарада җырлап бирәм, баянда җырлап бирәм, 100% күтәрелә. Бу ибе төркеме булды, буларын туктатып та булмый. Сәхнәгә чыгарга бары 2-3 минут вакыт калып килә. Егетләрдә шул хәтлек энергетика, шул хәтлек дәрт. Уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт. Инде хәзер сәхнә артында барлык утлар сүнде, әмма ләкин безнең утларыбыз яктыртып тора безнең якты артистларыбызга. Хәерле кичләр сезгә, Илназ. Исәнмесез, баршагызга да кайнар сәлам. Илназның тормышында бик матур зур вакыйгалар да булды бит әле, дусларым. Ул инде хәзер гаиләле, аның инде хәзер сылу кызы үсеп килә. Илназ, әти булгач, нинди хисләр, ниндер фикер, йөрешләрдә үзгәрешләр тойдыңмы үзең? Әйтеп бетергесез хисләр, Аллага шөкер, инде хәзер теге вакытта тиз уза. Балабыз, кызыбыз Алиләбезне балалар бакчасына бирдек. Шул һәм әти булу зур бәхет. Айруча мин төгәл әйтә алам, теге баланы тормыш иптәшем Айгөл белән бергә таптык. Чөнки совместный роды дип әйтик. Мин янында булдым һәм баламның беренче ишеткән тавышы ул әтисенең тавышы булды. Шулай. Искиткеч, сез инде барлык шартларны үтәп, бу эшне шундый матур итеп икегез җаваплы итеп башкаргансыз инде, әйме? Илназ, менә гадәттә кемнәрнең артистларның безнең әйме, ир-ат артистларның кызлары дугач, алар җырлар, иҗат иттеләр. Әле сезнең бармы кызыгызга аталып багышланган җырыгыз? Алла бирсә булыр, әлегә юк, ләкин көн сайын өйдә иҗат
Кызым үзе җырлый, үзе җырлар яза башлады 2 яшьтән үк. Шуңа күрә барысы да булыр, Алла бирсә. Микрофоннары белән үзенең бриллиант. Все, киттем. Дуслар, бүген тагын безнең тамашабыз беләсез нәрсә белән аерылып тора. Бүген безнең тамашаны башлый Исия Бадретдинова. Гадәттә ул шундый я теге уртасында кульминация вакытына килеп чыга, я тамамлануга таба барганда халык кызганда чыга. Бүген бит сиңа җаваплырак чыгыш Исия. Түбір шатыр башлап керәм хә. Аллага тапшырдык дуслар. Киттем. Ая, бисмиллаһир-рахманир-рахим дуслар, киттек. Исия Бадретдинова. Шулай гына мени бергә Булсам әгәр бу дөньяда тагын бер кат Елап түгел туар идем җырлый-җырлый. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең яраткан иң моңлы сандугачыбыз, якташыбыз Ришат Тухватуллин. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез, якташларым. Хәзер чәчегезне үзегез генә карыйсыз, Ришат. Әле бит сезнең специальный махсус чәчне матур итеп күтәртә торган, прическа торган кешегез бар. Әйе, ул әлдә бар. Просто безнең группа репетициядә калды. Мин бер үзем инде группаны алып киләмәм, чөнки безнең бер секундга гастрольләребез башланып китә. Һәм бик каты әзерлек, һәр сәгать, һәр минут шутлы. Һәм инде бөтен группа әле минсез генә аларында кабатлы, мин үзем генә монда килдем шуңа күрә. Бүген үзем генә инде. Әгәр Ходай бирсә бер тагын бер кат, яшәрмен төрле янып көеп. Бәлки минем соңгы телем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәрмендер диеп. Менә хөрмәтле дуслар, Исия Бадретдинова бар көчеңне җыеп торып бас дип үзенең чыгышын тамамлады. Беренчеләрдән булып чыгыш ясады. Без аны сезгә әйтеп киттек инде. Гомумән Исия тормышта көчле хатын-кыз булып яшәү авырмы сезнең өчен? Көчле хатын-кызга санамыйм бит Роза. Сез дә көчле булмагачтын яшәргә кирәк. Улым бар, ашыйсы килә. Йөрим, эшлим. Димәк, сез үзегезне көчле дип санамыйсыз. Читтән генә сез көчле булып күренәсез. Читтән бәлки шулайдыр әйе. Безнең бүген яңа сезон ачылаймы? Яңа шундый илһамнар, яңа кешеләр белән без бүген Туган тел телеканалы үзенең тамашасын башлап җибәрде. Иң көчле артистлар белән һәм инде сезнең дә гастрольләрегез башланып китте дисәк тә була. Әйе, быел яңа программа бит инде Фәрештә түгел дигән программа белән чыктык. Алла биргән булса, Уфага да киләбез 4 көнгә очрашырга насыйп булсын. Ничек соң әле син яңа программа белән мин Фәрештә түгел дип атала программагызны исеме әйме? Концертларда бит инде чыгыш ясадыгыз. Ниндирәк хисләр тойдың? 3 көнә концерт куйдык, әле башланды гына бит. Искиткеч зауыклы костюмнар әйтеп битәргә кирәк. Рәхмәт. Мин әйтәләр дә 9-10 костюм алыштырам концертларда. Нишләп шулай күп диләр дә, әйтәм, җырлый белсәм, җырлап кына концерт куйган булыр идем. Кеше бит инде билет сатып алып килгән, костюмы булса да карасыннар дидем инде. Менә шулай инде. Исиянеке Исиячә булыр инде булса. Булсын дидем инде. Дуслар, чынлап та Туган тел супер! Супер! Хөрмәтле тамашачылар, менә шулай итеп безнең гөрләп, шаулап, позитив дулкыннарга тамашабыз башланып китте. Аллага шөкер, бик матур бүтәнекәй белән безнең инде кунакларыбыз, тамашачыларыбыз концертны карап утыра. Сезгә дә шу концертның иң матур, иң күңелле мизгелләрен без сезгә бүләк итәбез. Мин Роза Хайруллина һәм сер итеп кенә. Bir kulunla eyle, benim bilen berge. Reysamiz sin zor yollarla eyle, İlgili barla bu derge. Яңа гына үзләрен чыгышларны тамамладылар. Безнең Булат Байрамов, Ләйсән Гыймаева, Исия Бадретдинова әйтеп киттең, тамашачылар бик свежий дип. Сезгә ничек тоелды? Тамашачы искиткеч. Менә сәхнәдән китәсе килмәде, беләсезме? Җырлыйсы килә. Бөтен концерт программасын куеп чыгар идек. Әйе, бездән башка җырчылар булмаса, рәхәтләнеп. Концерт программасы дигәннән быел үзегез яңа программа әзерләдегезме? Без инде ул концерт программасын узган ел әзерләдек. Әзерләп куйган идек. Менә шу бөтен персонажларын сәхнәгә алып чыгарга теләгән идек әйе. Менә бу Инстаграмдагы персонажларын.
Құрта көтеріз, анда монологлар болды, шынапта сценариялар үстінде бек ұзақ эшләнелде, ижади группа белән. Ләкин монда хәтле килеп җитмәде, әлеге дә баягы шулык пандемия, әлеге дә баягы халык куркып, нитеп менә бирсен Ходай ул программаны Уфа каласында да күрсәтергә. Амин, амин, насыйп булсын. Һәм инде менә сез гаиләле дуэт булгач, минем шундый сорау бирәсем килә. Гадәттә бит ләйсән сез килешәсездерме? Мөселманнар гаиләсендәме? Безнең диндә дә язылган. Хатын кыз үзенең эшләгән акчасын үзенә генә тота, ә ир эшләгән акча ул бөтен гаиләне таим итәргә тиеш, җитәргә тиеш. Сезнең гаиләдә ничек? Нәкъ шулай, 100%. 100%. Шулай булуын телибез. Ләйсән теләп кала, ә инде Булат бик ышанычлы тавыш белән нәкъ шулай ди. Һәм инде киләсе сорауны шул хәтлек бирәсем килә, сезгә инде аны күп биргәннәрдер. Булат Байрамов белүебезчә ул бит инде тәмле көрәш тапшыруын алып баручысы. 9 ел дәвамында дидегез, әйме Булат? 9 ел дәвамында пешерә. Инде нинди генә ризыклар пешермәгәндер безнең Булат. Булат өйдә пешерәмәде. Булатның Ләйсән сез яраткан иң тәмле әзерләгән ризыгы нинди ризык? Иң тәмле пешерә торган ризыгы аның ишек алдында, казанда пылау пешерә ул. Аннан да тәмле пешергән кешене күргәнем юк, бик тәмле пешерә. Ләйсән бик тәмле манты пешерә. Яши макташып кына яшибез без бер-беребезне. Бу гаиләгә кунакка бармый булмас, дуслар. Бик матур, бик күңелле яшиләр. Ул традицияләре күңелле, ул пешергән ризыклары һәм шундый матур, күңелле яшәүләр генә насыйп булсын сезгә дип теләп калабыз. Бик зур рәхмәт, яме туган тел телеканалы. Иң изге матур теләкләр. Рәхмәт, яусан очрашулар ешрак булсын. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән мин Миләүшә. Ой, гафу итегез, мин бит бүген телевидениедә түгел, бераз саташканмын. Извините, мине дә бит шушы яңа иҗат мизгел концертына чакырдылар. Эй, матур итеп үзенең чәчәк гөлләмәләрен тотып. Ой. Рәхмәт инде булды бит сезгә, Уфа тамашачылары, безнең туган тел телеканалы бүләк итте. Нинди хисләр? Нинди кичерешләр шундый матур чыгыштан соң? Беләсезме, бик күптән күрешкән юк Уфа тамашачысы белән. Монда ялгышмасам 2 яисә 3 ел килгәнем юк. Ялгышмасам әйе. Шулай да бик нык дулкынландырды. Уфа тамашачысы һәр вакыт шәп матур кабул итә. Һәр вакыт. Бер генә мәртәбәдә ниндидер менә кырый күз белән караганы булмады. Менә үз иҗат гомеремдә Уфа минем иң яраткан шәһәрләремнең берсе ул. Шулай, рәхмәт сезгә. Безгә дә һәр вакыт сине шулай тыңларга, җырларыңны аеруча тыңларга, үзеңнең сөйләмеңне тыңларга бик күңелле. Әмма дә ләкин әйдә серләрне ачып китик әле. Әйдәле без тамашачыларга җиткерик әле. Үзең турында әлеге секундка тикән тамашачылар белмәгән 3 факт. 3 факт. Беренчесе булсын ди, минем авыр атлетика буенча республика күләмендә 2нче урын алганым бар. Штанга күтәреп. Шулай, әйе, ул теге кыяфәткә карарга кирәк түгел, техника иң мөһиме. Икенче факт. Ул, беләсезме, мин әдәбиятны яхшы белгәнгә күрә, тарихтан тарихны белмичә бирдем. Менә үткән заман әдәбиятларын укыганга күрә, тарихны да имтиханын биреп була икән. Менә шул. Өченче факт. Мин урамда яңгыр яуган вакытта туганмын икән. Менә шулай. Табигатьнең кайсы вакытын алайса үзегез аеруча кайсысын яратасыз? Bütün вакытларын яратам, ләкин көз көне аеруча үзем өчен якын көз көне. Чөнки иҗат кешеләренең ишке халаты кабынып китә көз көне. Миңа калса шулай, мин үзем турда шулай әйтә алам. Искиткеч миңа калса көз ул ничектер моңсулы. Кышны да яратабыз, кыш көне лыжыда шуабыз инде. Шул җәй көне үзенә бер матур, барлык ел фасыллары матур. Шулай. Главное сәламәтлек. Шул. Сәламәтлек. Рәхмәт, без сезне яратабыз, Илназ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең концертыбыз кызганнан-кыза бара. Әле менә сәхнәләрдә Айгөл Сагынбаева үзенең чыгышын бүләк итә. Искиткеч сәхнә бизәлеше.
иң матур җырлар. Һәм инде җырчыбыз янәшәсендә дә үзегез карагыз, әкияти дөнья нинди матур биючеләр, нинди матурлык дуслар. Гримеркалардан, хөрмәтле тамашачылар, без сезгә кызыклы мизгелләрне күрсәтүне дәвам итәбез. Һәм инде менә минем янәшәмдә үземнең бик яраткан легендар шәхесебез Зифа апа Нагаева басып тора. Хәлләрегез ничек, Зифа апа? Хәлләр бу заманга караганда бүген ничек дип әйтәм инде, шик, отлично. Сезнең бит әле бүген төс кыяфәтегезгә беренче тапкыр сез шулай матур итеп калфаклар киеп сәхнәләргә чыгасыз. Ни өчен бу образны бүген сез сайларга булдыгыз? Минем менә тиздән юбилей концерты, Мишендә генә. Юбилей концерты, шуңа күрә мин бу концерт алдыннан әзерләдем Башкортстан җырын, чөнки мин Башкортстанның халык артисты исеменә лаек булгач, мин әле бөек сәхнәләрдән чыгып халкымның күзенә карап, телерадио компанияларыма шулай туган тел өчен дә рәхмәт әйтмәгәнмен. Шуңа күрә шуның өчен хәзер җилпе генә, җиләс кенә берәр төрле күлмәк киеп чыгып, мин шылдыр-былдыр рәхмәт әйтеп йөри алмыйм. Шуңа мин инде вот такой образ, но мин юбилейга икенче шушындый образ әйтмим әлегә сер, туган телгә махсус яшел шушындый киемне алдым. Бүгенге көн өчен генә алдым. Халыкка җиттирәк күренеп, бүгенге шушы авыр заманда, борчулы заманда халыкның күңелендә хәзер инде бу яшемдә дип әйтергә кирәк. Алар белән бергә кирип китәргә бер дулкынга көйләнәсем килде. Шуңа күрә Башкортстаныма рәхмәт әйтәм. Бу җыр аша туган телгә рәхмәт әйтәм. Җырларыбыз гөрләп торган өчен. Анда минем шундый сүзләрем бар җырда. Яратып бетәсем юк, читләргә китәсем юк. Кайларда гына йөрсәм дә илемә җитәсе юк. Туган Башкортстанымның бәхетле татар кызы дип җырлыйм мин. Шуңа күрә инде менә бөтенләй калфакка гына әйләндерсәң инде мин уйлыйм намазда инде булырга кирәк. Миңа иртәрәк дип уйлыйм җырлап йөргәч. Шуңа күрә инде менә хәзер шушындый матур образлар тудыралар бит дизайнерлар. Шуңа күрә менә махсус туган тел өчен шундый күлмәк инде менә матур. Яңа гына сәхнәләрдән без Айгөл Сагынбаеваны каршы алдык. Айгөл, ничек син чыгышың белән канәгатьме бүген? Ой, әлхәмдүлилләһи шөкер, бүген халык бик шундый менә бик йылы халык, бик йылы тамашасы йыелган. Алланың рәхмәтләре яуган, һәрбер җирдә шулай бик нык алкышлап, бик менә сәскәләр бүләк итеп каршы алалар. Айгөл, сез һәр вакыт шундый җылы итеп үзегездә матур итеп тынак кына сөйләшәсез инде. Ә менә сез сәхнәдә генә шундыймы, әллә инде тормышта дамы? Сәхнәдәге Айгөл белән тормыштагы Айгөл аерыламы берсеннән берсе? Юк, төрлесе булып китә инде теге, ничек дип әйтәм, балалар тыңлашмаган мәлдә барыбер инде әдрәк тавышта күтәргәләп алаһың бит инде. Гомумән мин ошо менә ошо килеш сәхнәләлә һәм шәхс булай тормышта ла. Нәс нинди хәлләр балалардан башка әлбәттә тормыштаймы? Сезне чыгарыгыздан чыгара менә. Ачуыгызны кидерә. Нинди мизгелләрен тормышны сез кабул итә алмыйсыз? Я булмаса ниндидер кешеләрнең кыламышларын, холыкларын кабул итә алмыйсыз? Юк, ундай мәлдәр булгала инде ул, әмма ләкин менә теге иң менә әле тиз генә искә төшкәне, мәсәлән, гримеркала бергә шунда бидәнеп, шунда әзерләнеп ултыраһың, әйме. Шул мәлдә сыгып китәһең һәм һинең турагында әллә нинди һүзләр еткереп, менә нигә туптыра үдемдә генә хораматка шулай бит, менә шундай мәлдәр бик асуды сыгара. Һәм инде менә бит инде мин менә хорагыз миннән менә бит. Барбер бит инде алдамайһың, дөресен һөйләп бирәһең, юк, шундай мәлдәр. Юк, бүгенге концертта дип әйтмәйм, гомумән менә алдагы концертларда шулай булгаланы, менә үдәккә үткән. Һәр вакыт шундый матур сылу булып калу серләрен Айгөл Сагынбаева безнең тамашачыларга җиткерер микән? Ой, матур булып. Балалар белән сабып йөрү инде шул. Массажларга ла йөрим. Спорт залына йөрмәйм, мин ул якка ялкау. Туган тел каналы сезгә бик зур рәхмәт. Менә шундай матур концертларга сакырып торуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алла рәхмәтләре яуган. Яңа сезон менән, яңа сезонда күбрәк матур йырдар, матур хәбәрдар Алла бирһә насыйп итһен, Аллаһ Тәгалә.
düşlerime ışrak gelgine. Туган ТВ телеканалының концертлар ашылу сезоны белән без инде үзебезнең генераль директорыбыз Вахитов Азат Галинур улын ихлас күңелдән котлыйбыз. Сез бүген инде хисләр кичерәсез. Дулкынланам, күңелем күтәренке, туган тел белән булык, бергә булык. Kuşağına alıp yaratele, bulutların kuup taratele. Kolumina kaynar bir jil bulan, жылы жылык мине жылы жылы. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда күптәннән безнең сагынып көткән шулай ук җырчы егетебез, талантлы егет Илнар Сайфиев. Исәмез саумысыз. Казаннан яңа гына килеп җиттегез шикелле. Мин кичә килгән инде. Әле тәмле телдә съемкада булдык. Пешердек салатлар. Менә хәзер Тәмле килеп чыктымы? тәмле килеп чыккандыр дип ышанып калам, но үзем яратам пешерергә, шуңа күрә тәмле дип уйлыйм. Сез ашарга зирә гомумән яратасыз. Әлбәттә. Искиткеч. Сезнең гаиләгездә димәк бу мәсьәлә җайлы чишелә. Сезнең гомумән гаилә хәлләре ничегрәк соң әле? Гаилә хәлләре Аллага шөкер, 3 бала үстерәбез. Олысы 1нче класска китте инде менә. Ләйлә. Игезәкләр бер кыз, бер малай 4 яшь. Үсәләр Аллага шөкер. Ә менә иҗаттан башка сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Әлбәттә инде егет кешегә 70 һөнәрдә аз нәрсә белән шөгыльләнергә тиеш. Кайшанда бик бәхетле төсләйде, сораулар күп тик җавап юк. Тамак утырды. Тере тавыш белән җырладыгызмы? Әлбәттә. Әлбәттә, Туган тел телеканалы оештырган концертларда тере тавыш кына кабул ителә. Ой, дулкынландым шундай, теге озак теге чыгыш ясамаган булгач, теге перерыв булды бит 1-2 ел. Бик дулкынландым. Җылы каршы алдылар, зур рәхмәт сезгә. Тамашачыга зур рәхмәт, Уфа. Дулкынлануны басыр өчен гомер иткәндә тормышта менә сез нәрсә эшлисез? Мин аның белән бер нәрсә дә эшли алмыйм. Дуга укыйм инде менә, дуганы 1-7 тапкыр. Аятел Курсиләрне, сүрәләрне укып чыгам. Чыккан сайын. Бераз булса теге тынычландыра, ләкин тынычлап булмый. Яңа сезон башланып китте. Яңа программалар әзерлекләр ничек барамы? Әзерлибез, яңа җырлар өстендә эшлибез, яңа программа өстендә эшлибез әлбәттә. Менә яңа программалар әзерләгәндә сезнең өчен иң авыр, иң кыйны нәрсә ул? Җырны сайлап алу. Барыбер теге җырдан күбәйер тора бит инде ул. Җырны сайлап алганда иң инде менә җентекләп җырны эзлибез, җиренә җиткереп эшләү, менә иң катлаулысы шул. Бүгенге көндә әле ирешелмәгән максатларыгыз, тормышка ашмаган хыялларыгыз бармы? Тормышка ашмаган хыялларым бик күп әле. Менә бер-икесе белән ортаклашып китегез әле. Нинди хыяллар белән яшисез икәнсез? Теге алдан минем шундый менә девиз әйтәм, әйме тормышта алдан кышкырган көкенең башы авырта диләр бит әле. Шуның сыман мин хыялларымны беркемгә дә сөйләргә яратмыйм. Ул минем күңелем түрендә генә. Инде барлык хыялларым да чынга ашсын һәм барчагызның да хыяллары чынга ашсын. Алар хыяллар чынга аша, шунысын беләм. Шуңа күрә теге позитив уйларда гына. Алар тизрәк тормышка ашсын өчен сез нәрсә эшлисез? Яхшы уйларда гына яшим һәм шул хыяллар белән яшим. Зур рәхмәт Туган тел телеканалына шундый мөмкинчелек биргән өчен. Бик матур чарада чыгыш ясадык бүген. Барлык Туган тел телеканалын караучы тамашачыларыбызга исәнлек, саулык телим. Ширләмәгез, шулай концертларга йөрегез. Мин сезне яратам. Selam yürüsün Ufa.
Эстрадыбыздың ең қызықтырғыш бойдағы мұңлы жыршыбыз Ришат Тухватуллин. Күлдірмәгіз әлі, меңа настройтстрей керек. Қойнар сәлемнәрін юллап, тамашашыларға бірге өзінің ең популяр жырларын біргелеші башқарып, яңағына сәхна артына кірді Ришат Тухватуллин. Хәлләр ничек, Ришат? Ничек булырга мөмкин инде? Яхшы әлбәттә. Кайфларын иң яхшы, тамашачылар шу кадәр алкышлары белән кайфны күтәреп җибәрделәр. Но монда Уфада башкача мөмкин түгел. Ришат, сиңа Аллага шөкер, шундый бәхетләр татыды, тапшырулар эшләргә туры килде, әйме? Иң тамашачыларны кызыктырган сорау әлбәттә бит инде. Син өйләнгәнме, нинди кыз булырга тиеш, Алия белән сез бергәме, юкмы? Хәзер серләр калмады, Алия белән бергә сез туй көне кайчанрак, кайсы мизгелгә планлаштырыла? Нишләп әле ул сер булмады? Instagram челтәрләренә сез бит инде хәзер ачыктан-ачык бергә икәнлегегезне аңлаттыгыз шикелле. Юк, кайчан без аны аңлаткан юк әле. Нидә булса, дусларыгызның бәйрәм тантаналарына бергәләшеп йөрисез, матур итеп парлашып, котларга да бергә чыгасыз. Без бергә күп чараларга бергә йөрибез, чөнки Радикның туена килгәндә форсаттан файдаланып аларны котлыйм. Алия шулай аларның дуслары, һәм инде без бергә бардык әлбәттә. Алайса никсың инде команда Алия белән бергә дип әйтергә аяласың, Ришат. Миңа калса Алиядә бит инде бөтен сез теләгән холык сыйфатлары да бардыр, әйме? Бер начар сүз әйтеп булмый, бик яхшы, үзебезнең Башкортстан кызы, шибәр, уңган, тырыш. Әлбәттә, монда теге Ходай Тәгаләнең ризалыгына кирәк. Алай берсә, моны инде теге ничек дип әйтим, алдан чыгарган кәккүкнең башы авырта, шуңа күрә мин беркайчан да үземнең шәхси тормышымны теге чыгарган юк, шуңа күрә инде тамашачылар шуң белән бик нык кызыксыналар. Ришат теге үзенең кызын бер дә күрсәтмәгәнгә, әллә егетләр белән йөриме дигән сүзләрдә бик күп ишетергә туры килә, шуңа күрә инде все нормально, кайгырмагыз, барысы да үз вакыты белән. Алла бирсә, амин. Чынлап та шулай булсын. Гаилә кору ул бит инде бик тә җаваплы шундый адым кеше тормышында. Хәерле сәгатьтә генә булсын, барсы да үз вакытында. Ришат, менә син бүгенге көндә үзеңнең хыялыңдагы Ришатны Әлбәттә, үземнең хыялыма хыянат итмәдем. Әкрен генә авыр булса да ирешеп барам. Худаяма чиксез рәхмәтлемен, бу тормышка рәхмәтлемен. Шундый тамашачыларым булуым белән, үземнең иҗатым булуым белән бөтен нәрсәм бар. Мин аңа рәхмәтлемен һәм инде Алла бирсә киләчәктә мине тагы да яктырак, тагы да матуррак, бәхетле тормыш көтә. Амин, амин. Шулай булсын, шундый ышанычлы уйлар белән генә яшәргә булсын. Гомумән, син ничкә күңелле кешеме? Нинди хәлләр тормышта синең күзеңнән шундый яшьләр китереп чыгарырга мөмкин? Ну, төрле хәлләр, менә шундый якын кешеләрне югалту, ул әлбәттә инде менә минем күптән түгел генә үземнең этем үлде инде, шулай ук сагынам, ничектер тере җан бит инде. Әле безнең тагын да бер өйдә кешебез бар дип әйтик инде, ул безнең псиебездән ансы да бик каты ширләп китте. Бөтен нәрсә кайфка, әлбәттә, мин үзем ничкә күңелле дип уйлыйм, бик тыштан күрсәтмәсәм дә, һәр вакытта да нәрсә булса тырнап тора инде. Аллага шөкер, туганнарым исән-сау, менә шуңа шатланып яшим. Инде халык яраткан популяр канал, Туган тел каналына чыннан да зурдан-зур уңышлар телибез. Киләчәге зур булсын, сыйфаты артсын көннән-көн, яхшы җырчылар танытсын, халыкның күңелен юатсыннар, шатландырсыннар. Менә инде шул минем иң төп теләгем. Рәхмәт Туган тел каналына, бергә булыйк, киләчәктә дә халык белән бергә яшик. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, шулай итеп бүгенгә Туган тел телеканалының яңа сезонга багышланган мега грандиоз тамашасына төшерелгән репортажыбызның беренче бүлеге тамам. Безнең белән бергә булыгыз, чөнки киләсе атналарда бу тамашадан төшерелгән репортажның икенче бүлеге сезне көтә. Дусларым, әлегә инде сезгә сау сәламәт булыгыз дип кенә әйтәсем килә. Үзегезне саклыгыз һәм күңелләрегездә һәрвакыт матур якты хисләр булсын. Мин сезне яратам. Роза Хайруллина, сер итеп кенә.